Исәміз эфирда пәнжешембі күн яңалықлары студияда Роза Хабибулина олға таба қой бір темалар турында қысқаша. Яшіл зоналарны толпанарға қаршы эшкәртү башланды. Эш ничек алып барыла? 1 километр ұзынлықтағы Георгий тосмасы, Йоршалыда хәтер тосмасы акциясы узды. Бу атнада Шалыда яшіл зоналарны толпанларға қаршы эшкәртү башланды. Кешеләр күпләп җыела торган урыннар куркынычсыз булыр дип планлаштырыла. Толпаннарны юк итү буенча операция бары тик һава торышы уңай булганда гына, яңгырлар яумаса гына башкарыла ала. Куркыныч авыруларны таратучы толпаннарны юк итү буенча эш ничек алып барыла? Киләсе минутларда сөйләрбез. Нихәят бу атнада һава торышы уңайлы булды. Шуңа күрә дезинфекторлар толпаннарны бетерү эшенә керешә алдылар. Акарицид белән эшкәртү алдыннан һәм аннан соң 3 көн дәвамында яум-төшем булмаска тиеш. Теплая погода, не дождливая, чтобы было тепло на улице, хорошо, солнышко светит, сегодня прекрасная погода, вот и вышли обрабатывать. Яңгыр толпаннарга каршы агуны юарга мөмкин. Шуңа күрә дезинфекторлар алдан ук һава торышы фаразын өйрәнә. Тагын билгеле бер таләпләре бар, алар шулай ук чараның нәтиҗәле булуына ярдәм итә. Үләннәр чабылган булырга тиеш, сухой, коры ботаклар, коры шүпләр инде, яфраклар, бөтенесе җыелырга тиеш, чиста булырга тиеш. Шуннан соң гына без җыештырырга, агуларны сибәргә тиешбез инде. Дезинфекторлары маршрут эшләгән исемлектә беренчеләрдән булып җиңү паркы тора. Бердә территория зур, белгечләргә һәр куакны акарицид белән эшкәртү таләп ителә. Юл кырыйларында яшел ширәмнәрне, койда коры үләннәр бар, 1 метр биеклектә куаклыкларга, хәтта агачларны да, куаклыкларны да агулайбыз. Белгечләр толпанга каршы эшкәртү башланыр алдыннан белдерүләрне алдан ук элеп куялар. Дезинфекторлар толпаннарны юк итү буенча операция тәмамланганнан соң берничә көн дәвамында паркларда, скверларда, бульварларда йөрүдән тыелырга киңәш итә. Желательно 3 дня не гулять с детьми и с животными в зонах обработки. Срок действия нашего препарата он эффективный, до 1,5 месяцев. Белгечләргә шәһәрнең барлык яшел зоналарын тулысынча толпаннарга каршы эшкәртү өчен тагын бер атна вакыт кирәк булачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бердәмлек символы Йоршалыда хәтер тосмасы акциясы узды. Анда 6 балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр һәм 58-нче мәктәп укучылары катнашты. Алар Георгий тосмаларын алып килде һәм аларны урамга сузып тоташтырдылар. Барлыгы ничә метр килеп чыкты, бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Акцияда катнашучылар хәрби формалар кигән, аларның кулларында Бөек Ватан сугышы елларында ватанны саклаган бабаларының фотосурәтләре, байраклар, шарлар иде. Моего дедушку зовут Ахат Ибрагимович. Он служил на войне Великой Отечественной, и он был танкистом. Вот я тоже оделся в форме танкиста. Патриотик акция икенче тапкыр үткәрелә. Бу идея Балкыш балалар бакчасында эшләүчеләрнеке. Элегрәк аларның территориясендә хәтер тасмасы уздырылган иде. Аннары аңа башка мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре дә кушылды. Где-то лет 8-10 назад мы решили сделать, что каждый ребенок, каждый воспитанник детского сада вместе с родителями, воспитателями делает свой фрагмент ленты памяти. Когда дети делают на картоне, раскрашивают гуашевыми красками. И когда мы это делали, каждый ребенок проговаривал, что это язык пламени. Акцияның һәр катнашучысының лентасы үзенеке, мәсәлән, 117-нче балалар бакчасы янында ул 80 метр тәшкил итә. Ленту мы делали своими руками. В прошлом году мы делали ее отрывную, каждый ребенок держал ее сам. В этом году мы решили сделать ее уже подлиннее. Вот если там посмотреть, например, да, взяли обои, разлиновали, нарезали, покрасили краской оранжевой и черной. Оештыручылар сөйләгәнчә, Георгий тасмасы бердәмлекне символлаштыра. Георгиевская лента – символ победы. Георгиевскую ленту называли так, потому что на нее прикреплялся орден Георгия. Орден Георгия доставался тому, кто был на войне. Черный цвет обозначает на ленте цвет пороха, цвет войны, а желтый цвет обозначает цвет огня.
Шулай ук хатыр тасмасы акциясында катнашучылар каршында җәяүле колонналар белән кечкенә диңгезчеләр, танкистлар, десантчылар узды. Лилия Гатина, Лейсен Габдрашитова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Күңел радиосынан язгы хитлар концерты 7 май радио көне уңайыннан Күңел радиосы зур концерт оештырды. Сәхнәдә татар эстрадасы йолдызлары чыгыш ясады. Кичнең якты мизгелләре безнең төшерү объективына эләкте. Хәерле кич, мөхтәрәм зал, кадерле дуслар. Хәерле кич, Күңел радиосын яратып, тыңлаучылар, исәнмесез? Энергетик мәдәният йортында узган бәйрәм программасы язгы хитлардан гына торды. Мәхәббәт, җылылык һәм табигатьнең уянуы турындагы җиңел, моңлы һәм күптән көтелгән җырлар беркемне дә битараф калдырмады. Бер сәхнәдә Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар, Марат Яруллин, Рөстәм Садуллин, Сирнә Зәйнетдинова, Рәсим Низамов, Фирүзә Хафизова, Мөнир Рахмаев, Ринас Әхмәтов, Алсу Абдулханова, Гайфулла Абзалов, Зәмирә Рәҗәпова, Илдус Садыйков кебек популяр татар эстрадасы йолдызларын җыйды. Без бүген үзебезнең иң шәп җырларыбызны алып килдек. Оныттырма җыры, Син булмасаң җыры һәм инде аңа җырыбыз, Яны Гайда дигән җырыбызны алып килдек. Тамашачылар җылы кабул итер дип өметләнеп калабыз, чөнки концертларыбызда иң яхшы бара торган җырларыбыз нәкъ менә шушы җырларыбыз. Рәхмәт сезгә безнең җырларыбызны тыңлаучыларга сезнең матур тулкыннар аша җиткергәнегез өчен. Шулай бергә матур итеп эшлик, иҗат итик. Булганыгыз өчен рәхмәт Күңел радиосы. Артистларның куәтле энергетикасы тамашачыларны эчкерсез хисләр һәм кабатланмас кәеф дөньясына күчерде. Чын күңелдән радиода эшләүче безнең коллегаларыбызны дип әйтик инде, чөнки бездә бит инде шундый тыгыз элемтәдә бәйрәм белән котлыйсым килә, һәм инде әлбәттә күбрәк матур җырлар яңгыраса, безгә дә рәхәт, сезгә дә рәхәт, һәм дә инде безнең тамашачыларыбыз да шулай сөенеп яшәр дип уйлыйм. Бүген секундә радио бик мөһим, менә барлык инде тамашачыга дип эшләнгән артистларның җырлары ишетелә, барлык хәбәрләр радиодан ишетелә. Радионың миңа калса бүген секундә бик зур кирәклеге дип әйтик. Тамашачылар өчен тагын бер сюрприз сәхнәгә 2000 еллардагы популяр эссе иҗат коллективының кайтуы булды. Чаллы тамашачысы белән очрашу алдыннан алар үз хисләрен безнең төшерү төркеме белән дә уртаклаштылар. Дулкынланабыз дип әйтим инде. Теге бер эшләгәч, барыбер шушы җырлар белән күптән чыгыш ясамагач, барыбер халык белән очрашу ничектер дулкынландыра. Менә шул. Җырлау бер әле чыгып Тамашачылар яраткан композицияләренә кушылып җырладылар һәм артистлар белән бергә биеделәр. Ә киткәндә рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Без сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 11 по 16 мая. ТЦ Грин. Центральный вход. Остановка Глобус.